Исәнмесез, сез татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видео язмаларын күрсәтербез. Мөселманнар бүген иң олы бәйрәм Корбан гаетен билгеләп үтә. Ислам календаре буенча Корбан бәйрәме Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә башлана. Быел ул 11 августка туры килде. Казаныбызда узган бәйрәм намазы һәм Корбан чалуның үзенчәлекләре турында киләсе видео язмада. Ислам дөньясы бүген иң олы бәйрәм Корбан гаетен билгеләп үтә. Төп чаралар Татарстанның тарихи гыйбадәтханәсе Иске Татар бистәсендәге Галиев мәчетендә узды. Татарстан Яңа гасыр каналы Корбан гаетен турыдан-туры трансляцияләде. Казан һәм Татарстан мәчетләрендә бәйрәм вәгазы иртәнге 4-тә башланды. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин иң элек Россия президенты Владимир Путинның тәбрикләмәсен яңгыратты. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның котлау сүзләрен ирештерде. Шулай ук Корбан бәйрәменең барлыкка килү тарихын сөйләде. Корбан бәйрәменең тамырлары бөек пәйгамбер Аллаһның дусты Ибраһим алейһиссалам һәм аның улы Исмаил алейһиссаламның тарихына барып тоташа. Ибраһим алейһиссаламның балалары булмый. Аллаһ Таала аны дугасын кабул итеп, бала белән олы яшькә җиткәч бүләкли. Балага Исмаил дип исем кушалар. Еллар уза һәм Исмаил үзенең әтисенә терәк һәм таяныш булырлык яшькә җитә. Шул чакта Аллаһ Таала Ибраһим алейһиссаламны зур сынауга тарта. Аңа Аллаһның әмере белән үз улын корбан итәргә боерыла. Һәм ул Аллаһка тәвәккәл кыла, аңа таяна, ышана, Ходай язган язмышны бер сүзсез кабул итә. Димәк, шулай кирәк. Раббым минен яхшырак белә, ул миңа күтәрмәстә сынау җибәрмәс, зулым итмәс, зыян китермәс ди Ибраһим алейһиссалам. Һәм пәйгамбер дөрес эшли дә, чөнки Раббыбыз бер кемнән дә бигрәк тә кешенең корбан булуына мохтаҗ түгел. Аңа бары тик безнең тақвалыгыбыз кирәк. Шуңа күрә Ибраһимның шушы ихласлыгы һәм тугрылыгы өчен Ходай Тәгалә Исмаилне хайван белән алыштыра. Димәк, Корбан бәйрәме ул Аллаһыга үзенең тугрылыгын һәм мәхәббәтеңне, мал-мөлкәтеңне корбан китереп белдерү һәм дәлилләү мөмкинлеге. Гаит намазы 4 сәгать 30 минутта башкарылды. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Корбан бәйрәменең төп йоласы мал чалу. Казанда корбан чалу 16 мәйданчыкта. Кагыйдә буенча 3 көн дәвам итәчәк. Корбанны Татарстан Республикасының Казыйлар шурасы карары нигезендә нисап күләмендәге малга ия һәр инсан, ягъни кулында барлык чыгымнардан һәм әҗәтләрдән тыш 20 мең сумы булган кеше чала ала. Корбанга инде яралган әлбәттә хайваннар, алар сарык, кәҗә, куй сарыклары, сыер хайваны, үгез хайваны, тана хайваны дип әйтелгән һәм шулай ук дия хайваны да рөхсәт ителгән чаларга. Корбан итен 3 өлешкә бүленелә. Беренче өлешен инде кеше шушы үзенең гаиләсенә калдыра. Икенче өлешен дусларына, туганнарына өләшә ала, тарата ала, яки инде аларны шулай ук аш уздырып, аларны чакырып та инде ризыкландыра ала. Өченче өлеш әлбәттә кешегә тиешле мохтаҗлар, фәкир, гариб грабаларны куандыру. Рамил хәзрәт, безнең бит әле тагын менә бала тугач чалына торган корбан, нәзер корбаны һәм менә шушы гаит корбаны бар. Алар нәрсә белән аерылалар бер-берсеннән? Беренчедән инде сабый бала туганнан соң чалына торган корбан бу гакыйка корбаны дип атала. Ир бала туса 2 корбан чалына, кыз бала туган чиракта инде бер корбанны чалу ваҗиб. Бу тиешле әмер, Аллаһның әмере. Бу корбан башка корбаннардан аерылган нәрсә белән? Гакыйка дигән сүз ул сөякләреннән аеру дигән. Ягъни пычак белән генә между кости сөяк араларыннан аерыла. Бу хайванның сөякләре чабылмый,
ите сиягеннән аралаштырылып, инде сиякләр аннарсын күмелеп куя дип әйтик, яки бәйләнгән эткә бирелә, мәгәр йөри торган эткә бирергә ярамый. Бу вакыйка баланың сиякләре сәламәт булсын, суставлары көчле булсын дигән ният белән шушылай корбан чалына. Икенчесе нәзер корбаны. Бу нәзер корбанын елның кайчан җае бар, шул вакытта чалала кеше. Корбан аенда гына түгел. Вакыйканы да, бала туган корбанны да любой вакытта кайчан җае бар чалала. Ишенче төрле корбаныбыз бу инде менә корбан гаетендә генә чалына торган гает корбаны. Моны әлбәттә чалырга бирелгән Аллаһ тарафыннан безгә эш кенә көн. Бу ишенче төрле гает корбанын инде кеше чалып, эшкә бүлеп таратырга, үзенә алырга хаклы. Нәзер корбанын үзенә калдыра алмый, үзенә ала да алмый. Шулар белән дә аерылып торалар алар. Аллаһу акбар, лиллаһил хамд. Бәйрәм мөбарәк булсын, шалган корбаннарыбыз кабул ителсен. Гүлия Садыкова, Татарлар, Казан. Матур үтсен корбан бәйрәмебез, яңартылсын йола гадәтләр, ташып торсын өстәл өсләрендә мулдан булып хәләл нигъмәтләр. Корбан гаете мөбарәк булсын, һәр йортка да шатлык, иминлек һәм Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен алып килсен. Дәвам итәбез. Күшем хан белән аның яраткан хатыны сүзгә. 11-12 гасырларда Сибир ханлыгы күренеше яңара. Төмән өлкәсенең Тубыл шәһәреннән 19 чакрым ераклыкта Иртыш елгасы буенда 15-16 гасырларда Сибир ханлыкларының хәрби ныгытмасы булуы мәгълүм. Искер шәһәре 15 гасыр ахырында Сибир ханлыгының башкаласы була. 1582 елда шәһәрне Ермак гаскәре басып ала. Шәһәр талана һәм еллар үзе белән тулысынча диярлек җимерелә. Искер җыйны фестивале турында Ләйсәнә Садретдинова җиткерер. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф кафыйкларын бирсен, иман оҗмакларын бирсен, җан булмасын. Менә инде 12-нче тапкыр Төмән өлкәсе Тубыл җирендә, нәкъ менә шушы Искер шәһәр Искер җирендә Искер җыены уза. Ел сайын аның географиясы да киңәя, билгеле инде мәгълүмат та арта. Иң беренче ул 4 юнәлештә башланган иде. Үз кыйбласын тота әлеге фестиваль. Менә без мәсәлән аның Искер кала дип аталган нәкъ менә тарихы турында сөйләгән беренче тукталышында. Күшемхан белән аның яраткан хатыны сүзгә 11-12 гасырларда Сибир ханлыгы күренеше яңара. Төмән өлкәсенең Тубыл шәһәреннән 19 чакрым ераклыкта Иртыш елгасы буенда 15-16 гасырларда Сибир ханлыкларының хәрби ныгытмасы булуы мәгълүм. Искер шәһәре 15 гасыр ахырында Сибир ханлыгының баш каласы була. 1582 елда шәһәрне Ермак гаскәре басып ала. Шәһәр талана һәм еллар узу белән тулысынча диярлек җимерелә. Бу тарих һәм ул онытылмый. Менә әлеге Сибир ханлыгы баш каласы Искер булган урында хәзерге безнең милләттәшләребез менә шушындый һәйкәл булдырдылар. Искер астанасы дигән урын. Һәм монда күмелгән шәйхләр, алар кайберләре документаль материалларда бар исемнәре, кайберләре шәйхләрнең шәҗәрәләрендә бар исемнәре. Искер шәһәреннән ерак түгел, монда Иртыш елгасы. Без нәкъ менә шул Иртыш елгасын күрәсе килеп, шушы кыя буйлап әзрәк кенә төшәргә булдык. Күшемхан гаскәре белән бәрелешләрдә Ермак Иртыш елгасының Вагай һәм Күбәк авыллары арасындагы урынында батып һәлак була. Хәзер Күбәкнең бер урамы Күшемхан исемен йөртә икән. Бу хакта без халкым минем тапшыруында тулырак җиткерербез. Көчле елга Иртышны күзәтәбез. Аның ярлары ишелә бирә. Билгеле, бу хакта без үзебезнең белән бергә булган галимнәребездән сорарга булдык. Менә чынлап та Иртыш бүгенге көндә җимерү эшләре белән шөгыльләнә әле. Җимерү белән шөгыльләнә. Хәзер археологлар әйтү буенча элеккеге Искер шәһәрлегеннән 3,4% өлеше генә калган. Минем археолог дуслар анда түбәнгә Иртыш булгасына төшеп, шунда әйберләр табалар. Һаманда яр ишелә тора, әйберләр чыга торалар шунда. Иртыш бик көчле елга. Соңгы елларда Искер шәһәре булган җирләрдә Искер җыены фестивале үтә. Җыен кыска гына вакыт эчендә халыкара дәрәҗәгә күтәрелә. Фестивальне төп оештыручыларның берсе Төмән өлкәсе Мирас татар иҗтимагый оешмасы. Рәхмәт сезгә. Ни өчен дисәң, независимо от того, юллар бармы, юкмы, мәчетләр Аллага шөкер күтәрелә дәимән, өйләр салына.
Он сослапты. Кыска атламнар белән булса да атка мин үләем без барып yetişербез дип. Хәзер Искер шәһәре тирәләре һәм Сүзге тау федераль әһәмияткә ия тарихи-мәдәни һәйкәлләр исәбенә керә һәм дәүләт тарафыннан саклана. Инде Себер ханлыгы башкаласы Искер яңарып килүче шәһәр дисәк тә була. Анда биналар да торгызыла башлады. Әкренләп эшләребез бара. Мәчетебезне күтәреп барабыз быел. Планнарыбыз түбәләрен ябып кую. Әкренләп эшләребез бара. Аллаһка шөкер. Милләт хәлен белеп торып, алга чабам һава селкетеп, шигырьләрем аша орлык чәчәм. Телсез калмам, тигезлек көтеп. Бик яратам мин тормышны, яшәү өчен генә туганмын. Үстерәсем килә милләтемне, нинди кырга орлык чәчәрмен. Мөхтәрәм иптәшләр, мин сезнең арада инде сезгә килеп йөри башлаганга 51 ел үтте. Менә мондагы иптәшләр әле барысы да мәктәпкә йөриләр иде. Мин Омский, Томский, Новосибирский, Кемерово һәм Төмән өлкәләренең бөтен авылларына әйләнеп чыктым. И беләсезме нәрсә? Җырлар сөйдем. Себер кызлары бик шибәр икән бит. 300-дән артык катнашучы чыгыш ясады монда. Агрыф-гадәтләребезне чагылдыручы фольклор күренешләр, җыр, нәфис сүз. Соң булса да, уң булсын дип, ялгышны төзәтәйек. Без бердәм, көчле халык дип ситләргә күрсәтәйек. Татарстаннан килгән артистлар да бизәде бәйрәмне. Быелгы җыен айрата аерылып тора. Хәзерләнү буенча да костюмнар белән, вокал буенча, аннан соң биюләр белән үрелеп бара. Иң мөһиме шушы җирне исбатлау беренчедән. Бу булырга тиеш. Алар онытмаска тиешләр. Шушында ханлык булган өчен милләтенең тамырларын онытмаска тиешләр. Вот так необходимо. Очень нужное дело. Как могут, пусть поют. Но Искер урыннарда безнең үзебезнең яшьләребез, үзебезнең тарихыбызны белсеннәр дип, шулай ук безнең татар үзәген менә поддерживать итәр өчен йөрибез. Җыенда нәрсә генә юк. Монда тере тарих дисәк дөрес булыр. Мәсәлән, менә кул эшләре. Без алып килдек элек ата-бабаларыбыз, өннеләребез, картаталарыбыз ничек яшәгәннәр. Гаилә элек заман ничек булган. Гомумән, әлеге бәйрәмнең үзенчәлеге бар. Монда менә күп кенә районнар үзләренең көнкүреш әйберләре белән килгәннәр кунакка. Сез кайдандыр сорасагыз, без ягып бер яклары. Татарлар без себрәкләр сонда туган, монда яшәйбез, монда эшләйбез. 80 яшькә йетсәк тә эшләп барып утырабыз, Аллага шөкер. 12нче мәртәбә киләбез. Карап карагыз, нинди яшьләр. Мин мусульман балаларга тәсбир ясайм. Мин сезгә бүләк итәм. Менә мусульман тәсбирсен. Ой, рәхмәт. Өчесен дә бирәсез. Бирәм. Алла Тәгалә риза булсын. Амин. Рәхмәт сезгә бик зур. Büyük Yefek yol üstünde beyram gürlü Искер җыены. Әлбәттә инде бәйрәм бүләксез булмый. Һәм инде без үзебездән Татарстан Республикасы Кукмара районында эшләнә торган әлеге бүләкне истәлек итеп калдырабыз. Рәхим итеп алыгыз. Рәхмәт. Шушы табаларда Алла бирсә гата язса, коймаклар коюп, ебәк юлларыннан бергә аралашып яшәгәле язсын. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Шушындай Искер җыенны оештырган өчен Луиза ханыма чиксез рәхмәтләрне безне белдерәбез. Менә шундый кызларыбыз күп булсын иде. Батыр йөрәкле. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, милләтебезне саклауда зур эшләр башкарасыз. Армый тагы эшләргә насыйп булсын. Без көчле халык булабыз. Шул чакта кашын бөтенебез Минтимер Шаймиев әйтмешли, безнең беренче президент без булдырабыз. Без көчле булабыз кашын без бергә. Ләйсәнә Сыдырдинова, татарлар, Төмән өлкәсе. Милләттәшләребез һәр яктан булган хезмәт сөючән. Чиләбе өлкәсенең Югары Урал районында яшәүче Рәшит Мөхәммәтҗанов әнә шундыйлардан. Күп еллар дәвамында мөгаллим булып эшләгән бу шәхес җирле халыкның хәтерен яңарта, кече ватанның хөрмәт итүгә, аны саклауга яшь буынлыгына түгел, өлкәннәрне дә җәлеп итә.
Рәшит Мөхәммәтҗанов белән җирле хәбәрчеләребез аралашып кайтты. Эшләгән гамәлләре буенча Рәшит Мөхәммәтҗановны укытучы, тарихчы, археолог, рәссам, журналист, язучы дип атарга булыр иде. Чөнки бу һөнәрләрнең барысын да башкара ул. Шулай да беренче чиратта ул педагог. Нәкъ шушы һөнәргә ия булыр өчен 1962 елда туган авылы Верхнурал районы Яңа Ахуннан велосипедта Түбән Тагилга педагогия институтына укырга керергә бара. Ул вакытларда бу төбәктә сәнгать графика факультеты булган югары уку йорты булмый. Белем алыр өчен 600 чакрым. Бу аның ихтияр көче белән максатчанлыгы турында сөйли. Нәкъ менә шушы сыйфатлар аркасында кызыксынучан, тирә-юньгә битараф булмаган Рәшит Мөхәммәтҗанов киләчәктә дә кирәк булган зур гамәлләр башкара. Он искал, добывал материал про старинный Верхнеуральск, про старожилов, про великих людей, которые являются выходцами из города Верхнеуральска. Когда зародилась идея создать книгу про Верхнеуральский район, у него был уже собран богатейший материал. Буларның барсында Рәшит Абдулла улы төп эше белән бергә мәктәпләрдә, районнар газетләрендә баш мөхәррир булып эшләгәндә башкарган. Рәшит Мөхәммәтҗанов 4 китап авторы. Беренче китабы Урал елгасы Верхнурал районы энциклопедиясы дип әйтергә була. Районның Бөек Ватан сугышы ветераннары турында җиңүчеләр дигән аерым китап бастыра. Туган як, җир һәм кешеләр һәм соңгы эше Кашириннар. Бу китапларда да геройлары Верхнурал районыннан чыккан кешеләр. Басмаларына сый бетмәгән бик күп материаллары үзе булдырган мәктәп музеенда саклана. Весь этот музей был построен, создан чисто на его инициативе. Если бы не Рашид Абдулович, то вряд ли бы у нас был музей. Күп кырлы сәләтле, гадәти булмаган шәхес икәнлеген белеп, Рәшит Мөхәммәтҗановны 90-нчы еллар уртасында туган мәктәбенә сызым укытучысы итеп чакыралар. Биредә ул музей оештыру белән шөгыльләнә башлый. Бу эшкә укучыларны да җәлеп итә. Бизәү нигездә балалар кулы белән башкарылса, экспозициялар җыю Мөхәммәтҗанов эше. Бөек Ватан сугышын өйрәнү белән айрыша күп шөгыльләнде ди аның турында музей мөдире. Он брал документы, ну вот эти вот наградные листы, и по этим наградным листам восстанавливал подвиг. Монда уникаль экспонатлар. Футболчылар имзалары белән Европа чемпионатыннан туп, иске акчалар, тәңкәләр, Ленин төшерелгән значоклар коллекциясы, Верхнурал җирлегендә табылган файдалы казылмалар, минераллар, мамонт тешләре. Булар барысы да Рәшит Абдулла улы оештырган укучылар белән археологик казу табылдыклары. Верхнурал каласының беренче мәктәбенең бай күргәзмәле музее Чиләбе өлкәсендәге мәктәп музейлары арасында беренче урында. Рәшит Абдулла улы эше белән үзе укыган һәм эшләгән мәктәбенә генә түгел, шәһәребез өчен дан ясады диләр аның хакында биредә. Музей бүген Рәшит Мөхәммәтҗанов исемен йөртә. Запомнился мне он человеком, у которого глаза горят, когда он занимается своим делом. Мы ходили сюда с детьми на классные часы. Он очень интересный был рассказчик, потому что он очень много знал. И поэтому мы все знаем, что мужчина в школе, тем более педагог, который способен за собой повести, таких очень мало. Вот он был таким человеком. Үз артыннан укучыларда гына түгел, туган җирнең тарихын мәңгеләштерү эшенә милләттәшләрен дә җәлеп итә. Нәкъ архив материаллары белән эшләп, бу төбәкләрдә урнашкан татар авыллары тарихын ачыклый Рәшит Абдулла улы. 2 гасыр тарихы булган Үҗәйленең урынына һәйкәл аның идеясы һәм оештыруы буенча куела. 1954 елда перспектив булмаганнар исемлегенә кертелеп юк ителгән авыл кешеләрен, аларның балаларын эзләп табып, туган җирләренә җыя Рәшит Мөхәммәтҗанов. Хәзер Үҗәйле кешеләренең ел саен бирегә килеп, ата-бабалар рухына аят укытулары матур традициягә керде. Рәшит Абдуллович бер вакытта миңа киңәш итте. Сәлимҗан, менә шулай утыртабыз. Рәшит Абдулловичның просьбы онытмыйм. Киләбез, тауда арвахларга Коръән укыйм. Чиләбе өлкәсеннән Гөлдәр Хафизова, татарлар.
Шит төбәкләрдә яшәүче татар авыллары аеруча сыкландыра. Милләттәшләребез һәр соланың кабатланмас үз йөзен саклап калыр өчен бар көченә тырышып хезмәт куя. Пенза өлкәсе Тәлетән авылы шундыйларның берсе. Рәсми чыганакларда ул 1722 елда оешкан диелә. Авылның тарихы бүгенге яшәеше хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева видеоязмасында. Шилтірә баққан көміш шишмә суы сыман, саф, пак татар авыллары. Шиста ялт иткән нурлы мәчетле алар. Һәм әлбәттә, беренче чиратта кешеләре белән матур. Аллаһу әкбәр. Авылыбызның ямен суын тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Күрдегез безнең авылның инде икәнлеген. Матур авылыбыз. Пенза өлкәсендә 52 татар авылы исәпләнә. Янәшә тезелеп урнашкан 6 саланың даны еракларга таралган. Аларны Алты авыл дип йөртәләр. Тәләтен авылы, ягъни Телятина, алар арасында иң кечкенәседер мөгаен. Әмма элекләрне бу сала бик зур булган, гөрләп торган. Качан хаси булган, качан барлыкка килгән, картлар сөйләү буенча ул 18 гасырның урталарында примерно. Картлар шулай әйтә иде. Алар сөйләгән буенча тоже картларның зур авыл булган безнең. Сугыш вакытына кадәр после революции әтәләр безнең авылда 3 мәчет булган. 80 хозяйство булган. Но әтәләр ары кадәр әлдә революция кадәр тагы да зур булган безнең авылыбыз. Авылның исеме генерал Котлы Мөхәммәд Тевликеев белән бәйле. Пенза татарлары энциклопедиясендә шулай диелә. Халык телендә бу кешенең фамилиясын Тәфтиләү дип тәерткәннәр. Авылның исемен аңа охшатып Тәләтен дип атаганнар. Саланың беренче нәселләре Тимербулатовлар, Ишбердиевлар, Мәмлиевлар булган. Ишбердиевлар данлыклы мурзалар. 1864 елгы документта Тәләтен авылында 739 кеше яшәгән дип теркәлгән. Пенза авылларына хас булганча, бу якларда бик динле. Авылның картлары, әлхамдулилла, инде Рабби безне рәхмәте булсын үзләрендә, безнең телебезне, динебезне саклап кала белгәннәр. Безнең ислам дине югалмаган. Запрет булган яшерен укыганнар картлар. Яшеренеп. Запрет булган мәҗлесләр ясарга, төрле сылтаулар белән мәҗлесләрен ясаганнар. Әлхамдулилла дип әйтергә кирәк. Шулай итеп безнең авыл сакланган. Әбивайлар көп булган, семьялар һәр кашында 7-9 бала булган. Борынгы мәчет бар иде, да тормады. Ул мәчетне ваттылар перестройка вакытында. Марнасында ул теге ялган теге ягында зур мәчет иде. Бәхет эзләп кем Донбасска, кем Үзбәкстанга китә, йортлар бушап кала. Замана сулышы белән колхозда бетә, авыл бик авыр хәлдә кала. Сели башласаң күзгә яшь килә, мин дә сөйләгәндем. Менә туры килде шундый заман, бездә белгән бабай, менә динне белә алып барган кеше инде белгәч, үлеп киткәч, безнең шундый көнгә килгәндә, шунда мәет күмүче кеше юк иде. Шуңа килеп, ниде авылга җитмичә, шунда тау башына басайдым, мин елыйдым инде, мәйтәм, Раббым, неужели авылыбыз бетә дим инде. Аннан мин бит инде ниде эшләдем областной холодильникта, 1000 тонна ит саклап, без дә эшсез калдык. Шуңа нишләргә дип инде, аннан бер колбасный цехны аренда алганда, мин үземә сүз бирдем. Әйтәм, Раббым, шунда эшләп, шунда акча табылсам, бер выход инде, авылга мәчет куеп, шунда имам табып, шунда шулай бергә вот шул хәтта бер чын киңелдән чынлап мәйетләрне күмәрбез дип инде шулай. Но Аллага шөкер, Ходай Тәгалә ярдәмен бирде. Өйләргә газ, шишмә суы кертеп, халыкка бөтен шартлар тудырылган. Кайтып кына торсыннар ди Рөстәм әфәнде. Авыл балалар тавышыннан чыңлап торсын иде ди. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Тәләтен авылы, Пенза өлкәсе.
Тел, мәдәният, ғұрыф гадәтләребезне саклау үстерүдә фольклор ансамбльләренең өлеше аеруча зур. Шунысы куандыра. Андый төркемнәр Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләре, чит илләрдә дә уңышлы эшли. Җирлеккә генә хас булган җырларны, йолаларны халыкка чыгаруда хезмәтләре шиксез. Мамадыш районы Югары Сөн авылында эшләп килүче Сөн бизәкләре фольклор-этнографик ансамбле 1984 елда оеша. Төп бурычыбыз милли мирасыбызны буыннан буынга тапшыру диялар. Сөн бизәкләренең талантлы кызлары белән Гөлия Садыкова танышып кайтты. Сездә якын дусларга шек-шек бауырсагым бар. Мамадыш районы Урта Кирмән авылы җирлегендә Кирмән җыенына кайткач таныштык без алар белән. Игътибарны шундук җәлеп иттеләр. Самавар җырлату, килен озату йоласын күрсәтеп шаккаттырды алар. Китәм дигәч, самавыр куймыйлар. Баксаң инде 35 еллык тарихы булган төркем икән. Гүзәлия Фәләхова Сөн бизәкләре ансамбленә нигез салучы, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре. Укытучылар, хәтта колхоз председательләре инде менә башта 20-29 кеше иде ул вакытта, 80 яшьлек икәбиебез дә бар, алар булган икән әле. Балалар, семьялар белән катнаштылар. 4 кеше, бер семьядан 4 кеше менә шушындый семьялар. Шулай итеп башлап җибәрдек. Башлап җибәргәндә 6 гармунчыбыз бар иде ди ул. Хәзер инде ул рәтләр сирәгәйде. Үземнең кулыма гармун алуыма да 10 елдан артык ди. 75 елда авыл җирендә, Татарстанда авыл җирендә иң беренче безнең председателебез бик музыкачанлыклы кеше иде. Музыка мәктәбе ачтык. Менә шунда балалар җыеп үзем, мин фортепиано белән булай җырга профилем шулай ярагы инде. Баянда өйрәндем башта, соңгы вакытта итальянда инде. Гармуннан кала башка төр уен кораллары да шактый. Шулай ук пычкы, кашык, тукмак, ярма яргычларны да сәхнәгә алып менәләр. Һәр чыгыш тере тавышка эшләнелә. Ансамбль борынгы горыф-гадәт юлаларга зур игътибар бирә. Без инде күпчелек халык җырлары һәм шулай ук үзебезнең шушы чыгышларыбызда без үзебезнең менә авыл җырларын, үзебезнең үзебезнең авылда иҗат ителгән көйләргә, менә ул Миннәхмәт абый көйләре бар. Менә шундый көйләргә өстенлек бирәбез. Бүген ансамбльгә 20-гә якын кеше йөри. Кеше төркемдә бар. Үзебез белгәнне балаларга өйрәтү максатыбыз диялар. Гомумән җыр һәм биюне яратабыз. Минем иптәшем дә гел театр һәм концертлар кую остасы иде. Күңелне күтәрә. Ниндидер җан бирә, яшәргә дәрт бирә. Авыл халкы өчен шулай күрше салаларга, районнарга чыгып концертлар куялар. Конкурс, фестивальләрдә катнашып, лаеклы урыннар яулыйлар. Иң мөһиме теләк, шартлар һәм мөмкинлекләр бар ди ансамбль җитәкчесе. Җырчылар белән ансамбль белән генә чыкканда без инде сәнгать җитәкчем белән икебез ике машина белән дә барабыз инде. Былай күп күләмдә 20-шәр кеше чыгып киткәндә безне район мәдәният йортыннан һәм район җитәкчебез спонсировать итә. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Быел аларга халык исеме дә бирелергә тиеш. Афәрин, җырлап яшик. Гөлия Садыкова, Татарлар, Мамадыш районы. Бүгенге сезнең белән саубулашабыз. Киләсе атнада татарлар тапшыруын Инсаф Абдулла алып барачак. Исән-имин яшәгез.